Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Бүген мин сезгә матур һәм сәнгатьле итеп, саф татар телендә сөйләргә тырышачакмын, чөнки тапшыруыбызга кешеләргә басып килүче яңа яшь буын вәкиле, нәфис сүз остасы Ралиф Сәләхиев килде. Ралиф Сәләхиев 14 яшь Бакый Урманчы исемендәге 2нче гимназиядә белем ала, нәфис сүз остасы шәһәр күләмендәге чараларны алып бара. Ралиф, сәлам, хәерле көн. Сәлам. Ничек кайфлар? Әйбәт, сезнеке ничек? Бик яхшы. Кунакларыбызны күргән саен кайфларың күтәрелеп китә. Ралиф, әйдә үзең турында тулырак сөйләп кит әле. Минем исемем Ралиф Сәләхиев, мин Бакый Урманчы исемендәге 2нче гимназиядә укыйм. Бу елны 7нче классны бетердем, Алла бирсә 8гә барам. Мин нәфис сүз остасы һәм алып баручы, шулай ук җырларга да яратам. Димәк, син 7нче сыйныфны бетерәсең, үзең Түбән Кама егете бит, әйме? Әйе, Түбән Камада тудым, үстем. Кайбер тамашачылар сине хәзер күреп, Ралиф безнең Түбән Кама егете икән дип аптырап та куярлар, чөнки син белгәнебезчә Казанда билгеле телеканалларда тапшырулар да алып барасың. Әйе, Казанда ТМТV каналында Рамил Шарапов белән берничә передачаны алып барган бар. Шулай ук Туган тел каналында концерт бәйгеләрен алып барган бар. Инде 2 тапкыр булган иде. Гомумән, син менә шушы алып бару, җыр, иҗат дөньясына ничек килеп кирдең? Менә шуны сөйләп кит әле. Шушы син бәләкәй чактан ук димәк, әйме? Минем әни сөйләве буенча, минем дәвәти гармонда бик матур итеп уйный. Ул гармонда уйнап, мине биетә, җырлата. Минем әнием балалар бакчасында музыкант. Миңа талант шуннан килгән дип уйлыйм. Менә ничек башланды менә шушы иҗат юлың? Хәтерлисеңме шушы мизгелләрне? Әйе, биюгә йөргән идем дә, аннан җырга да йөри башладым, шулай китте. Кайда шөгыльләнә идең бию җыр белән? Биюгә мин йөри идем Нардуганга, Дом культурада. Менә аннары җырга йөрдем. Менә шулай да үзеңне кем итеп күрәсең киләчәктә? Кайсы шушы иҗатның кайсы тармагы, кайсы түрі сиңа ныграк якын, кайсысында син үзеңне көчлерәк хис итәсең? Мин алай бик киләчәккә планнар корырга яратмыйм, ләкин үземне сәхнәдән аерыла алмаганымны бик яхшы беләм. Үземне киләчәктә нәфис сүз остасы алып баручы булып күрәм. Ралиф, без инде тамашачыларыбыз белән сөйләшеп кенә утырмыйбыз, гадәттә безгә берәр иҗади күчтәнәч, берәр сәләтен күрсәтә кунагыбыз. Бүген мин сезгә Габдулла Тукай иҗат иткән шигырьне, Тормыш дигән шигырьне сөйләп китәм. Рәхим ит. Рәхим итеп тыңлагыз. Авырлык төшсә, түз, сер бирми нитми. Ни хәлләр яшь егеткә килми китми. Бу тормыш кем белән туктар талаштан? Сугыш син һич тә армас туктамастан. Синең төсле берәү ул, бергә берсез. Көрәшкәнне җиңә алмый ул, каберсез. Көрәшмәк куркыныч, күп хәлләре бар. Вәли җиңгәч, ганимәт маллары бар. Канычкыч ул вәерткыч юлбарыстан, качармы юлбарыстан, бер арыслан. Җиһанда үлми һәрбер ыңгырашкан. Вә юлны тапмый калмый, һәр адашкан. Көрәш угрында ар, тал, тирлә имгән, өмет итмә булышмакны ләимнән. Әгәрчә зәррә мыскал химмәте бар, аның артында тау миннәте бар. Сәгадәт талына менсәң, үзеңмен. Ни ярдәм килсә дә килсен үзең дин. Димәс һичкем минем аркамда менде. Хәзер инде җүнләп сәлам да бирми инде. Рәхмәт. Афәрин. Бу урында алкышлар, тамашачылар экран артында кул чабалардыр дип ышанып калабыз. Гомумән, үзеңә шигырь сөйләргә ошыймы? Нәрсә кичерәсең син шулар шигырьләр сөйләгәндә? Мин шигырь сөйләгәндә через себя пропускать надо дияләр инде. Русча әйтмешли, туйсаң гына, сизсәң генә шигырьне мәгънәсен сизеп укырга кирәк. Менә шулай ук шигырьне өйрәнер алдыннан аны туплап аңларга кирәк.
Болай үземә укырга бик каты ошый. Күбрәк инде миңа алып барырга ошый, чөнки Ни өчен алып барырга ошый? Ул дөньяны да сөйләп китә алайса тамашачылар. алып барырга ошый, чөнки менә сәхнәгә чыгар алдыннан фанфара яңгырый бит инде. Әйе. Менә шушы фанфара астында чыгарга бик каты ошый. Баштан инде әзерләнәбез, Загыйты бардыра. Менә аннары инде фанфарадан чыккач бик рәхәт берәм. Фанфар яңгырый, кешеләр кул чабала һәм син чыгасың. Хәерле иртә, добрый день дип әйме. Шушы ошый тоже. Димәк, син алгышлар яратасың, әйме? Әйе. Менә шигырь сөйләгәндә аның мәгънәсен тоеп, сизеп сөйләргә кирәк дидең. Җыр дөньясында да шулай. Җырны җырлаганда аны туйсаң гына тыңлаучыга җиткереп була. Әйе. Син җырчы да дидең үзеңне, менә шушы җырга килгәндә ничек син җырларны башкарасың? Шулай укмы? Җырларны яратып башкарам, шулак минем клип яздырган идек. Клип яздырыр өчен без бик талантлы биючеләргә Тулпар коллективына мөрәҗәгать иткән идек. Алар безгә булыштылар, клипта матур иттереп бийделәр. Бик зур рәхмәт. Ничек атала әлеге җыр, әлеге клип? Минем клип Туган авылым дигән җыр, шушы җырга клип яздырган идек. Әдәле тамашачыларыбызга да әлеге клиптан бәләкәй генә өзек тәкъдим итик, аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Шәшәк атып, яшидер туган авыл. Ят җирләрдә исмә төшсәң, сагындыра бик авыр. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, җырлыйсым, кушып сине җырларга. Каршы ала куе урман, болыннары кырлары, тарала болын кырларга. Җырлары туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Кайтам сиңа туган авылым, сагынып ерак җирләрдән. Кайтсам сиңа илһам алам, хәтта искән җилләрдән. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда.
Әлеге җырга килгәндә, җырның әлбәттә авторларын әйтеп китәргә кирәк. Җырның авторы Фәнис Исрафилов. Һәм әлеге җыр сиңа ничек килеп эләкте? Шуның да серләрен сөйлә әле, тарихын. Безнең Аксар авылы, Заинский районда Аксар авылында шундый талантлы кеше яшәвен белгәч, без анарга безгә җыр язып бирергә дип, Мөрәҗәгать иттегез. Һәм ул безгә ул җыр аның бар иде инде. Әйе. Ул безгә аны бирде. Үзеңә димәк ошады ул. Ярар. Киләчәктә бәлки Түбән Кама турында да җыр булыр. Ничек уйлыйсың? Алла бирсә. Ярар. Димәк, әле син киләчәктә дә җырларга ниятлисең. Клиплар да булачак ойса. Син дип кую итеп җавап бир. Булачак дигән әйе. Алла бирсә булыр. Ә безнең тапшыруны караганың бармы? Кайбер чыгарылышларым булса да, безнең көндәшләр шулай бик көчле. Шулай Түбән Камадан Азалия килгән инде. Аны беләсең бугай. Без аның белән бергә алып барабыз. Менә синең конкурентың булып чыга инде. Синең көндәшең булып чыга. Чөнки ул да нәфис сүз остасы. Безнең тамашачыларга нәрсә әйтер идең, нәрсә теләр идең? Менә хәзер сине карап утыра торган кешеләргә. Мин сезгә татарча китаплар укырга телим һәм үз өстегездә эшләгез. Һәм шулай инде минем өчен тавышлар бирегез дип тә әйтергә кирәк ахырында. Чыннан да җәмәгать сезгә Ралиф Сәләхиевның чыгышы ошаса, тавышларыгызны көтеп калабыз. Гадәттәгечә, сәләтен күрсәтергә теләгән кешеләрдән без гаризалар көтеп калабыз һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.